Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Табигатыбызның язгы үзгәреш кичергән бер мәлендә без гүзәл затларыбызның иң күркәм бәйрәмен 8 март Халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтәбез. Менә ул көн дә якынлашты. Бу матур бәйрәм алдыннан безнең ихлас котлауларыбызны кабул итегез. Язгы гөрләвекләр сезнең тормышыгызга җылылык, саулык, сәламәтлек, эшегездә уңышлар, күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет алып килсен. Редакциябызга килгән хат юлларына күчәбез. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле, иң газиз кешебез, әнкәебез, нәнәебез, Ләйлә Әмирян кызы Нәбиева олуг юбилейен 90 яшен билгеле дип башлана хат юллары. Кадерле кешебез, безнең бердән-беребез, күз нурыбыз. Күркәм 90-нчы көзеңне дә синең белән бергәләп, исәнлектә, саулыкта, шат, күтәренке кәефләр белән каршы алыбызга без бик шатбыз. Шундый бәхетле көннәр синең тормыш дәфтәреңә шактый урын алып торсын әле. Җан һәм тән тазалыгы, балалар бәхете, муллык, иминлектән аермасын Ходай. Безнең әнкәебез Үрмәт авылы кызы. Нурдидә һәм Әмирян Галиевларның 5 балалы ишле гаиләсенең көтеп алган 3нче сабыйлары. Үсеп бу җиткәч, әнкәебез 1951 елны Исанбай авылы егете Нәбиев Хәләф Әхмәт Сафа улы белән тормыш корып, 5 балага гомер бүләк иттеләр. Һәрберебезне күз карасыдай карап, саклап, яклап, бары йөрәк назларын биреп, җан җылларын тигез өләшеп, яратып үстерделәр. Олы тормыш юлына чыгардылар. Кадерләребез иңгә-иң тирешеп, 46 ел тату гомер кичерделәр. Кызганычка каршы 1997 елны, 25 ел элек, әткәебез безне мәңгелеккә ташлап, гүр иясе булды. Урыны оҗмахта булсын. Бүген әнкәебез Исанбай авылында улы Ләбиб һәм килене Миләүшә тәрбиясендә бәхетле картлык кичерә. Безнең әнкәебез әле күз тимәсен, улы яшьтә булуына карамастан, җитез хәрәкәтле, көр күңелле, җанлы тормыш уртасында кайнап яши. Кайткан сайын безне шат елмайган йөзләре белән сагынып каршы ала. Кайтыр юлга чыкканда изге теләкләрен юллап, озатып кала ул безне. Сөекле әнкәебез, без син булганга бәхетле. Синең белән тормышыбыз да матур, яшәешебез дә мәгънәле. Безнең белән син дә бәхетле булып, исәнлек, саулык белән озын гомер ит. Кадерле әнкәй, нәнәй, сине олы бәйрәмең, 90 яшьлек юбилең белән чын күңелдән котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Әтиебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызны табарга булышканыгыз, яратып кайгыртканыгыз өчен зур рәхмәт. Сиңа шатлыклы картлык, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр телибез. Ходай биргән гомереңне сәламәт булып, борчу мәшәкатьсез, шатлык сөенешләр белән, балаларыңның һәм оныкларыңның бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әни тормышта. Әни диеп дәшәр кешең булгач, рәхмәтле без шушы язмышка. Чәчләреңне әни чал басса да, күңелең көр, һаман яшь әле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яше әле. Яшик әле әни бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә матур гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, кунагы бул якты дөньяның. Син яшә утын сүндермичә, балаларың үскән яның. Ихлас теләкләр белән барлык балалары, оныклары исеменнән Яр-Чаллы шәһәрендә яшәүче кызы Анфиса, кияве Илфак. Хөрмәтле Ләйлә Әмирян кызы, 90 яшьлек якты бәйрәмегез котлы булсын. Бүген сезгә нинди генә теләкләр, нинди генә сүзләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Чөнки сезнең гомер үзе бер тарих.
ул тарих битләренә күз салсаң, анда күпме истәлекле вакыйгалар, кайгы борчу, сагыш белән бергә шатлыклары, бәхетле мизгелләр дә бар. Алдагы көннәрдә дә сәламәтлегегез ныклы булып, балаларыгызның күңел җылысын тоеп, оныкларыгызның сөенечен генә татып яшәргәсен. Балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде Yağmur sağlama Әниемнің туған күні bugün Yarar indi әни yılama Unutmadım nişek ide Bunu diyeyim ya bir yılma yağmur sağlama Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я bir yılma yağmur sağlama Әниемнің туған күні bugün Yarar indi әни yılama Unutmadım nişek ide Bunu diyeyim ya bir yılma yağmur sağlama Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, я bir yılma yağmur sağlama Әниемнің туған күні bugün, yarar indi әни yılama Unutmadım nичек